Чираттагы кытлау сәламен без Новоспасская бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзләренең 60 яшьлек юбилей бәйрәмнәрен игезәк сыңар апа-сеңелләр Пигарева Флора Рәҗәбовна һәм Умярова Фәвзия Рәҗәбовна каршылыйлар. Онытылмаслык гомер тантаналары белән ихластан аларны Рамазановлар гаиләсе Наиля Дәшевич һәм Наҗия Абдрәүфовна, балалары Рөстәм һәм Римма гаиләләре белән кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 60 ел элек Иске Кулатка районы Урта Терешка авылында тату гаиләдә бердән 2 кыз бала туа. Бәхетле ата-анага бу икеләдә шатлык булып, Хак Тәгалә бүләге буларак ирешә. Тышкы яктан нык охшаш булсалар да, аларның хылыклары капма-каршы булып үсәләр. Кечкенәдән үк аларның икесенең дә бар затлары да бер үк була. Бер үк матур күлмәкләр, уенчаклар һәм әлбәттә туган көн бәйрәме дә икесенә бер уртак. Апа-сиңел һәр вакыт бергә булып, бердән булып үсәләр. Аларның аерылган мизгелен дә күреп булмый булган. Олыгайгач та алар гаиләләрен кырып барыбер бергә булырга карар кабул итеп, Новоспасская бистәсенә күчеп киләләр. Хәзер инде гаиләләре бала-оныклары белән бергә бердән булып, бик тату килеш гомер кичерәләр. Бар дуслары, туганнары белән дә алар аралашырга вакыт табалар. Һәммәсенә карата да күңелләре киң, җылы йөрәкләре йомшак килешдәшеп барыбызга да яшиләр. Икегезнең уртак юбилее булганга, теләкләребез дә уртак булыр. Һәр вакытта да шундый ук булып калыгыз. Чөнки катлаулы дөньяда сез үзегезнең гадилегегезне саклый алгансыз. Бу безнең заманада бик сирәк күренеш. Гаиләләрегез һәр вакыт исән-имин яшәсен. Өй түбәләрегезне кара кайгы, сары сагыш болытлары уратып узсын иде. Бала-оныкларыгыз сезгә көн саен бары шатлык, бәхетләр генә китерсеннәр. Эшләрегез тик уңышлар белән чорналып барсын. Бер кайчан да кәеф төшенкелеге татымагыз. Алда әле бик күп юбилейларны да шушылай бергәләшеп, матур аралашып каршыларга язсын. Бәхетле булыгыз. Якыннарга юбилейга без китердек шәшкәләр. Аларны күргән кешеләр булар бик яшь диярләр. 60 яшькә ошамаган, 18дән олырак, 2 тапкыр 30 гына дисәк булыр тулырак. Йөзегез чибәр, хылкыгыз күркәм, барысы да соклана. Бик күпләре якыныбыз сездән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшәгез шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Флора Рәҗәбовна һәм Фәвзия Рәҗәбовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Рамазановлар гаиләсе юллаган матур җырны да бергәләп тыңлыйк әле. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу